MTV. Исәнмесез, саумысыз, 14 февраль якынлаша. Гашыклар көнен чәчәк һәм уенчык сатучылар уйлап тапмаган. Изгевали борынгы Римнан ук килә. Бездә дә бәйрәм елдан-ел популярлаша. Аны үткәрүчеләр саны артып бара. Танылган җырчылар шулай ук бу датадан читтә калмыйлар икән. Артистларның амур эшләре белән мин, Рамил Шәрәфиев, таныштырам. Музыкаль кайма хит-парадын башлыйбыз. Хит-парадка Булат Нигъмәтуллин старт бирә. Җырчы Изгевали көнендә тормыш иптәше белән свидание иштирайкан. Кино, ресторан җаны нитли шунда алып бара. Валентинкалар уку һәм серле авторларны ачыклау белән улы Айдан шөгыльләнә икән. Мәктәптә укучы егеткә кызлары елда открыткалар җибәрәләр. Ömürler ağa su gibi Ütte yaşlığım jilkenler jigi Sonla bulsa da kaydasıydı Ütkenni bulmay kaydarıp indi Yıgıre yıllarım Bırılıp parladım Gözün yafrak Yazda kaman uylarım Yıgıre yıllarım Bırılıp parladım Gözün yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Ötken gündürge Törülüsün turu kildi kürülge Sağış kaplasa Ay yaz kugünü Şatlık yılmayıp Açtı gününü Yıgıre yıllarım Barılıp karladım Gözün yafrak Kıyılsa da Yazda kaman uylarım Yıgıre yıllarım Bırılıp karladım Gözün yaprak Kıyılsa da Yazda kaman uylarım Rəhmət Xudayğa, rəhmət dünyağa Suygan yarıma, tuğanlarıma Yaşaysak ile dostlar bulğanda Yaşlık dermanı yanıp turğanda Yıgıre yıllarım Barılıp karadım Gözün yaprak Kıyılsa da Yazda kaman uylarım Yıgıre yıllarım
Чираттагы резидент Ландыш Нигъматҗанова. Ландыш изгевәли татарлар бәйрәме түгел, аңа әллә ни исебез китмиди. Әмма романтика көндәлек графикларына кертелгән. Мөмкинлек булганда Фәрит белән кичке ашка баралар, бер-берсенә сюрпризлар да ясыйлар икән. Студент елларында Рамазановлар гашыйклар көнен көтеп алалар. Ризат дигәненә бүләкләр ясый, Зинира тырыша романтик аш әзерли. Соңгы елларда гаилә бәйрәмне гел сәхнәдә каршылар. Тик Ризат элеккеге тәҗрибәләрен унытмый. Җырлап бетергәч сәхнәдән Зинирага хисләрен аңлата һәм бүләкләр тапшыра. Гел духи яисә берәр сертификат. Быел бирәсе бүләге дә әзер икән инде. Бәлким Зинира Instagram аша безгә дә күрсәтер. Әлегә бу дуэтны экраннар аша карап үтик. Belek şikelle
Күп йөрдең шаяртып, шешкедән шешкегә, мәхәббәт таратып, шешкедән шешкегә, мәхәббәт таратып. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Күпме җансызларна минутлы хисләрдән, ачы яшьләр тама гаепсез күзләрдән, ачы яшьләр тама гаепсез күзләрдән. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Ышануы кыен, яшь шибәр Айгөл Рәхимова гашыйклар көнен бәйрәм итми. Гомумән бу датаны яратмый, бәйрәмгә дә санамый. Бәлким шәхси фронты җайланса, Айгөл үз карашын үзгәртер. Әлегә ул гашыйклар көнен бүлешердәй кешесен очратмаган. Айгөлне күзләп йөрүчеләр өчен сигнал бирдек. Хәзер Айгөлнең җырын да тыңлап китик. Нишенче кат карлар яла, өзгә ятып карлар яна. Әйтерсеңләр, энҗесе белә. Бер йомарлап кар атканы, мәхәббәтне аңлатканы. Карлар күргәч, кабат терелә. Менә кабат карлар ява, карлар ява, карлар яна. Сине кышлар иде теләгем. Карлар ява, карлар яна, кайнар яшем карга тамар. Тагын кышка ялгыз керәмен. Менә кабат кышка керә, табылмавын яхшы белә. Нигә сүнми ышаныш. Карларыма өрәм тыным, карларымда синең җылы. Карларыма силим сарымны. Рената Т. гашыйклар көне белән бәйле бер вакыйганы искә ала. Берсендә кыңгырау шалтырый, ишекне ачып җибәрсә, курьер тора. Кулында 201 кыңгырау чәчәге. Ренатаның ире чыгып җитә, бу кемнән дип сорый. Кыз кыелып төшә, чөнки үзе дә җибәрүчене белми. Ире тиз генә хатынының кочагына ала. Миннән ул чәчәкләр, бәйрәм белән матурым дип шаяртканын әйтә.
Эльмираларның гаиләләрендә изге вәли бәйрәме юк. Җырчы соңгы мәртәбә бүләкне мәктәп елларында ук алган. Укыганда малайлар кызлар бер-берсенә открыткалар, йөрәк формасындагы бүләкләр бирешкәннәр. Эльмирада матур традициядән читтә калмый, сыйныфташларына, дусларына валентинкалар өләшә торган була. Шуның белән Эльмира өчен бәйрәм тарихы тәмамлана. Мин сине яратам. Авырлыкта ялгыз калдырдың да, китеп бардың миннән шикләргә. Миңа ярдәм кирәк булган чакта, нигә кирәк иде китәргә? Йөрәгемне бүлеп синекегә, алмаштырдың мине башкага. Матурлар бик күп булса да, алар сине яратканны ташлама. Гашыйклар көне Алина Даутовада иң җылы хисләр уята. Сәбәбе дә бар. 2004 елда бәйрәм көнне егете Алинәгә кияүгә чыгарга тәкъдим ясый. Хәл булай була. Алина изге вәли дискотекасында чыгыш ясый. Алып баручылар җырлап бетергәч, Алинәне сәхнәдән җибәрмиләр. Бер-бер артлы роза чәчкәсе тоткан егетләр чыга башлый. Артыннан йөргән егете дә күренә. Алина каршына килеп тезенә, эш көтеп алынган сүзне әйтә, җырчы әлбәттә каршы килми. Тамашачы алкышлый, сызгыра, пар белән бергә шатлана. Мең тапкыр гафу үтенәм, синнән яраткан кешем, яшьлек юләрлеге белән сине югалткан өчен, гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым. Юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Сөюдерләп янган җанда яңа хисләр тисүнде. Башка ярата алмадым, бәхеткә юл эзләде. Гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым. Юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым. Юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Иреннәрең тәме әлдә саклана йөрәгемдә. Зәңгәр күктәй, зәңгәр күзләр, бары тик синдә генә. Без бит бүген мәхәббәт турында сөйләшәбез. Чираттагы гашыйкҗан Миндияр Шәймәрданов. Ул кайнар хисләрне зур порцияда ала. Егет көз көне сөйгәне белән никах укытты. Хәзерге көндә хатынына комплиментлар әйтеп, көтелмәгән бүләкләр ясап свиданияларга йөриләр икән. Моның белән генә эш бетми. Алдагы видеоның төп героинясын игътибар белән карагыз. Җырчының сөйгәне клипта да төп рольне башкара.
Карашларың, карашларың, мин онытмамын, онытмамын, онытмамын. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын. Карашларың. Ой нурыныда назланадар біз утырткан аккайын, сине күрмей яшәүләрдән өзгәләнә минем җаныкаем. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын, онытмамын. Илшат Хамадиевның сөйгән кызлары икәү. Әйе, тормыш иптәше һәм нәни кызлары Дарина. Дарина әтисенә охшаган, сабый гына булса да, җыр моңа тартыла. Телевизордан җыр ишетсә, торып баса, микрофонны кулына ала да көйли башлый. Яраткан җырлар исемлеге төрле, русныкына да, читилникенә дә селкенә. Ә фавориты әлбәттә әтисе. Илшат Хамадиевның җыры ишетсә, кызы өйдә мини-концерт куя башлый икән. Озатам шикелле мин бүген иң татлы, иң матур хисләрне, бәхетле без дигән көннәрне, онтыла алмаслык кичләрне. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка яңадан кайтулар булмас бит. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка яңадан кайтулар булмас бит. Булмас шул бу кадәр шашынып, ярсулар яратып түгеле. Хушлашу сүзендә мин түгел, син үзең әйт әйдә иң элек. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка яңадан кайтулар булмас бит. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка яңадан кайтулар булмас бит. Җырчы иркәгә хисләрен белдерү өчен календар кирәкми. Җырчы ире Артурга җылы сүзләрен кызганмый икән. Интернет кулланучылар күреп тора, көн аралаш бергә төшкән фотолар, Артур бүләк иткән кычак-кычак чәчәкләр һәм матур сүзләр. Ә безнең шушы минутларда иркәне күрәсе килә. Ул бүген 6нчы урында.
5-нче позицияда мәхәббәт тәхәллүсе алган Фирүзә Париж. Үзе Парижда тумаган, биредә танышлары, туганнары да юк. Бәлким ире Парижда тәкъдим ясагандыр. Юк, монда да уртаклык юк. Җырчы бер тапкырда Франциядә булмаган һәм күрмәгән. Тәхәллүснең сире башкада. Фирүзәнең бабасы Париж исемле булган. Фирүзә горур рәвештә аның исемен йөртә һәм Парижны күрергә хыяллана гына икән. Иртә торсам уйда, кайда калдың кайда, әллә ниләр килә башыма. Хисләр тирән, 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 яшеренгән йөри, уйлар кайшак адашып, газаларга салып бәрдү, гөнаһлык яшәмәк җирдә алдашып. Хисләр нигә яшерен, яшәп тә шул, аңлый алмый кеше бер-берсен. Вакыт узгач кына сине үкендереп, искә төшер барсы ул бер көн. Хисләр тирән, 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 яшеренгән йөри, уйлар кайшак адашып, газаларга салып бәрдү, гөнаһлык яшәмәк җирдә алдашып. Язның иң заманча һәм масштаблы тамашасы ТНТВ премиясын тапшыру тантанасы якынлаша. Быел тантана 23 март Пирамида концертлар залында узачак. Традиция буенча ТНТВ премиясының барлык номинантлары да тантана алдыннан кызыл келәмнән узачак. Бу йолдызлы яңгырны күрергә дип ел сайын йөзләгән тамашачы килә. Ә лауреатларның исемнәре Пирамида сәхнәсендә генә билгеле булачак. Бу грандиоз вакыйганы күрми калма. Ә инде алдагы башкаручыбыз номинантлар рәтендә булыр микән? Без 23 март көнне белербез. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде, хәзер бүтәнгә синең гашык булдым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләде. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Музыкаль кайма хит парады алга таба дәвам итә. Чираттагы юлдашыбыз автор башкаручы Фирүзә. Җырчының 3 баласы бар. Ел сайын бәйрәмдә улы белән кызы аңа Валентинка бирәләр. Ә менә төпчеге кечкенә. Сабыйның үзенә йөрәк формасында йомшак уенчыклар бүләк итәләр. Бүләкләр моның белән генә төгәлләнми. Фирүзәнең ире хисле бәйрәмне онытмый. Елда сигәненә берәр истәлекле презент ясый.
Çeşek atayım көңіліңде Күндізінде yıldız bulup Balkıp yanayım kөгіңде Көңіліңнің нұры bulayım Құяшы bulayım әлі Өміріңнің ағышында Yoldaşың bulayım әлі Көңіліңнің нұры bulayım Құяшы bulayım әлі Өміріңнің ағышында Yoldaşың bulayım әлі Ашыклар көнен кызлар гына ярата дип уйлыйсызмы? Җырчы Нәркиз Зинатуллин да бу бәйрәмгә мөкиббән. Бер вакыт мәктәптә укыганда Нәркиз гашык була. Кыяр кыймас кына кызның сумкасына валентинка салып китә. Кире укыган сыйныфка керә, үз сумкасын ачса ни гаҗәп, ошаткан кызы куйган открытка чыга. Укучылар шул ук көнне, шул ук сәгатьтә бер-берсенә хисләрен җиткергән булып чыга икән. Яратам сағынам, сағынам Көрәм дип яныңа талпынам Уйларымда хаман яныңа Ұшар қыштай қанат қағынам Телефоннан хәбәрләр көтәм Кавышулар мин өмет итәм Синсез үткән көнем яман су Ә гомерләр гүя агым су Яратам сагынам мин сине Кайт инде яныма, кайт инде Җиһанны төреп ал моңнарга Яз килде, яз килде, яз килде Сагынам, яратам, яратам Кайтып керерсең дә ерактан Йөгереп килеп кышып сөярмен Сине эзлеп көттем диярмен Йөзеңә назлы җил булып мин Кояш нуры булып ягылам Хыялымда хаман-хаманда Артларыңнан синең тагылам Бу атна лидеры Динара Рәхимова. Динара гашыклар көнен көтеп ала, ләкин бер кайчанда бәйрәмне парлап үткәргәне булмаган. Узган ел мәсәлән 14-ен апасы белән уздырган. Өйдә моңсуланып утырганчы дип кызлар Останкино манарасына менгәннәр. 532 метр биеклектә романтика. Егет кызлар җитәкләшеп йөри, ике кызга сәер-сәер күз карашлары ташлап алалар. Динара быел җырындагы язмыш бүләген алыр һәм киләсе бәйрәмнәрен парлап уздырыр дип өметләнеп калыйк. Йолдызларны күктән күргәндә Минем йөрәгемнең түрендә Яшисең торасың сине җаным Бөтен мәхәббәтнең көйләре Яратуымның да сүзләре Сиңа язмыш белән языла Еракта булсак та якында Синсез тора алмам бу дөньяда Син миңа язмышның бүләге Яшәвемнең якты теләге Еракта булсак та якында
да Ümitlerimiz de kuşular Benim günlerimden sulaşı Birge bulayık bütün ömürge Гашыйклар көненә сәерсенеп тә, көлеп тә, кызыксынып та карарга мөмкин. Гашыйклар көне иң мөһим сүзләрне әйтер өчен тагын бер зур сәбәп. Без артистларның бәйрәмнәрен ничек үтүләренә күз салдык. Димәк, саубуллашырга да була. Бу музыкаль каймак хит парады иде. Сезнең белән мин Рамил Шарафиев булдым. Чао!